Бүгін Ульяновскида федераль сабан тойы башланды. Ол 2 күн дәвам итәчәк. Милли бәйрәмгә Россиянең 65 төбәгеннән кунаклар килә. Татарстан делегациясе иң зурысы 1000-нән артык кеше. Аны Татарстан премьер-министры орынбасары Васил Шайхразиев җитәкли. Ульяновск өлкәсе инде 4-нче мәртәбә федераль дәрәҗәдәге сабан тоен кабул итә. Анда иртәгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашачак. Беренче көннең ничек узуы һәм иртәгәге программа хакында Гөлназ Гыйниятова. Ульяновск өлкәсендә 4-нче мәртәбә федераль сабан тойы үтә. Бүген аны ат чабышлары башлап җибәрде. От чабышлары өчен федераль сабан тойга үзәк ипподромны махсус төзекләндергәннәр. Моның өчен 250 миллион сум акча сарыф ителә. Ул 50 ел буена бер тапкыр да ремонтланмаган була. Яңартылган ипподромда Татарстан президенты, Ульяновск өлкәсе губернаторы һәм Түбән Кама шәһәре башлыгы призына җайдаклар ярышты. Гомуми приз фонды 5 миллион сумнан артык. Катнашырга дип Омск, Тамбов, Мәскәү барлыгы 16 төбәктән килгәннәр. Bugün Ulyan ülkesinin bütün atları için, alar için biz bütün de Irak'tan geldik. Ulatlar bizning Tatarның көркем bir ülüşü. Tatarsız saban toyu yok indi. Tatarlarda atsız saban toyu yok. Şuna göre bik yaratабыз. Ot yarışların, otlarını bik yaratабыз. Ипподром янында татар утарлары оештырылган. Аларда милли ризыклардан авыз итеп була. Иртәгә сабан туйның 2нче көнендә ярышлар шул исәптән билбау көрәше төп мәйданда оештырыла. Җиңүчегә исә тәкә генә түгел, автомобиль дә әзерләнгән. Батырга машина Татарстан бүләге. Иртәгә Татарстан президентында кунакка көтәләр. Ул губернатор белән рәсми төстә милли бәйрәмне ачачак һәм федераль сабан туй эстафетасын башка өлкәгә тапшырачак. Иртәгә сабантуй программасы шактый бай. Сәгать 10-да балалар мәйданы эшли башлый. Сәгать 10-нан 1-гә кадәр без СССРда мәйданчыгында концерт карарга мөмкин. Анда совет композиторларының татар телендәге җырлары яңгыраячак. Россия төбәкләреннән төрле коллективлар чыгыш ясый. Түбән Камада килгән йорт хуҗалыклары эшчәнлеге белән танышып була. Рәсми ачылыш сәгать 1-гә планлаштырылган. Соңрак уйна гармун әдәби музыкаль программасы. Кунакларны гармун моңнарына кушылып җырларга һәм бирергә көтеп калалар. Татарстан сәнгать осталары концертын карап хозурланырга теләүчеләр төп сәхнәдән ерак китмәсен. Программалары бай һәм кызыклы. Сәгать 4-тә көрәш җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булачак. Гөлназ Гыйниятова, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.